хәзер практик өлешенә күчик. Беренче сорау. Нәрсә ул бирелмәләр базасы? Бирелмәләр базасы компьютерның озак вакытлы тышкы хәтерендә саклану һәм даими куллану өчен билгеләнгән бирелмәләрнең оештырылган җыелмасы ул. Яхшы балалар. Икенче сорау. Фактографик һәм документаль бирелмәләр базалары бер-берсеннән нәрсә белән аерылалар икән? Җавапны тикшерик. Фактографик бирелмәләр базасы билгеле бер төгәл форматта бирелеп, сурәтләнүче объектлар турындагы кыскача бирелмәләрдән тора. Документаль күп төрле мәгълүматны текстлы, график, тавышлы мультимедиа үз эченә ала. Бирелмәләрнең түбәндәге исемнәр белән китерелгән реляцион базалар өчен кырларның структурасын, кырлар составын, ачкычларын һәм типларын билгеләгез. Дөньядагы илләр, минем сыйныфташларым, кинофильмнар, телефон белешмәсе, минем табибка йөрешем. Балалар, сезгә уңышлар телим. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.